Хәерле көн, дуслар, сез беләсез инде, мин яратам матурлыкны, яратам хатын-кызларда булган стильне. Менә яңа танышым, ул минем якташым булып чыкты. Мин үзем Әлмәт районыннан, Ирина ханым Сарманнан. Хәерле көннәр. Менә Ирина ханымга карадым да, аның шундый матур итеп киенешләре, рәвешләренә гашык булдым һәм без сөйләшеп киттек. Ирина ханым Казанга килгән, татарча диктант язырга, шулаймы? Әйе, мин инде шундый редакциядә булган төрле чараларда, марафоннарда катнашырга яратам. Менә бүген әле минем кызым Казанда тора. Шуңа күрә инде марафон буенча килгән мин, почтальон дигән марафон Ватан Татарстан үткәргән. Әле һаман кайтып китә алмыйм. Ирина ханым, сез һөнәрегез буенча кем? Мин һөнәрем буенча специалист дип инде уку бетерүем буенча мин башлангыч класс укытучысы. Но минем дә бик укытырга булмады. Вакыт дигәндә мине бер җирдән бер җиргә күчерүләр коммунист булган заманда бит инде Дом пионеров-та да эшләдем, пионер вожатый булып хезмәт юлын башладым. Аннан соң инде балалар бакчасына күчтем дигәндә инде тормыш мәшәкатьләре булып дип инде әнинең шүрле аркасында дип әйтим инде. Аннан соң инде соңгы елларда балалар бакчасы мөдире булып эштән туктадым. Но бүгенге көндә дә мин тик утырмыйм, сәхнәдә йөрим мин. Шулаймы? Әйе, безнең авылда, мин Иске Миңзарабаш авылыннан, Сарман районы, безнең мәдәният каршында оештырылган Әүлия Мунар дигән итальянчылар төркемендә ансамбльдә йөрим. Менә быел минем шатлыгым белән сезне каршым килә, безгә халык ансамбле дигән исем бирделәр. Ирина ханым, сез һәр вакытта да шулай матур иттереп, образыгызны шулай төптән уйлап бирисез. Менә шундый матур иттереп киенгәнсез. Менә киемегез турында сөйләгез әле. Сезнең стилиз бармы, әллә үзегез шулай уйлап табасызмы? Менә карагыз әле, менә сезнең бармакларыгызда менә яшел лакка буялган. Һәм шул ук вакытта менә шундый матур баш киеме. Менә мин сезгә прям гашык булдым. Мин инде минем мәрхүм әни шундый зауклы туры тәрбияче иде инде интернатта. Әнием шундый зауклы киенергә яратады. Һәм безне бәләкәйдән үк инде магазиннарда әйбер булмаган чоракта да кем Мәскәүдән алып кайткан, кем Ленинградтан, кем Урта Азиядан. Әнием безне шулардан сатып алып киендерәдер. Мин инде бер кичкенәдән үк мине мәктәптә курчак дип үтәләр. Курчак Ирина. Шуңа күрә инде әниемнән килгән зәвыклыклыктыр дип әйтәм әниемә рәхмәт. Рухына җумакта булсын. Мин кеше кебек бер төрле инкубатор кебек киенергә яратмыйм. Менә үземә ошаган әйберне алырга тырышам инде мин. Шул. Менә ничек уйладыгыз? Менә бу шапканы сатып алдыгызмы? Шапканы башлык дип атабызмы? Бу пилоткамы ничек дип атабыз? Түгел инде. Түбәтәйме безнең татарча? Әйе, мисал инде мин Озоннан кайтартым. Менә ничек дип әйтим инде, бер кием алам икән, минем күзем магазинга керәм, монда базарга барам. Шул әйбергә тиңдәш таган күземә керә минем үземнең дигәндәй Аллаһка Тәгалә бирәм шулай иттереп, моны ал дип. Менә мин кай вакытта кибеттә йөргәндә күрәм берәр шарф һәм шушы шарфның дәвам итәм. Бу шарфка нинди сумка туры килә, нинди күлмәк туры килә. Яисә муенсаны алсам да, муенсадан соң тагын нәрсә дә булса аласы килә. Сезгә шулаймы? Менә нәкъ шулай. Менә мин инде баш киемен кайтарттым Озоннан. Бысыны мәсәлән Әлмәттән алган идем. Бысы менә быел Дубайдан алып кайттым. Менә шулай итеп ул үзеннән үзе килеп керә бугай инде. Хәзерге вакытта бит инде кез дип әйтик, кышта килмәгән әлләме? Күп кеше депрессиядән менә җәфалана дип әйтик. Менә кушалар психологлар да күбрәк үзеңнең киемнәреңә игътибар итәргә һәм менә сезнең шикелле менә сары төс, шәмәхәт төсләрне кулланырга һәм алар менә шу төсләр инде депрессиядә каршы тору сәләтен арттыра икән организмның. Сез менә белеп киенгәнсез. Бик дөрес әйтәсез. Менә психологларның тагын бер киңәше бар. Әгәр дә шундыйрак ситуациядә менә моңсулыкны чыгып магазиннан хәтта 2 тиенлек әйбер булса да аларга кушалар. Менә мин шундый инде. Әйе, менә ул шундан да иң дөрес әйбер. Менә минем бер тарихым әйтеп китсәм дә, узанга китә инде. Мин 8нче елны каты авырдым пневмония белән. Һәм Казаннан кайткач, ничектер өйдә дә авыр булды. Бер эшкә чыгарга шундыйрак җитәкче булсам да,
гаман чыгарлык ни булмады. Мин инде больницада булдым бит инде. Мин психологка барырга уйлап направление алдым больницадан инде, психбольницага. Һәм ирем белән иптәшем белән киттек без Әлмәткә. Һәм шу психологтан булганнан соң инде миңа бик күп дарулар бирделәр инде. Һәм ничектер белмим Аллаһы Тәгаләнең ярдәме булдымы. Мен әйтәм иптәшем, мин күптән Әлмәттә булганым юк, әйдәп панорамага кирип чыгыйк. Һәм без менә ничектер үземә бер көч килеп китте. Мин ирем төшкәнче машинадан беренче төшеп туп-тур панорамага кирип киттем. Һәм көмешләр сата торган, алтыннар сата торган атилга бер. Мин әйтәм, мин кәҗәмегез, пожалуйста, сездә юкмы шундый нәрсәләр? Муенса, Муенса, брошка. шундыйрак инде миңа сатучы алып бирде. Ни, сылбырга таба торган шылбырын да алдым, көмеш, кәҗәмегезен дә алдым, беләзек дә алдым. Һәм менә шундый көч биргән, менә мин аны үземнең ничек дип әйтим инде, көч бирә торган әйберем булды. Мин шушы психологтан, психиатрдан алган бер даруны да эчмәдем. Менә минем ул ничек була, талисманым булып калды. Менә шундый тарих. Хатирә. Әйе, менә безнең әңгәмәдән шундый нәтиҗә чыгарга була. Төшенкелеккә бирелмәгез, үз-үзегезгә ышаныгыз, матур булыгыз, тормышны яратыгыз. Уңышлар сезгә, сәламәтлек барыгызга да. Рәхмәт тыңлаугыз өчен.